Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә чын күңелләребездән әйткән хәмд шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Бүген җәмәгать туры эфирга чыгып, сезгә ахыр заман галәмәтләре турында сөйләргә уйладым. Шушындый кыска гына вәгазьләр башларга исәпләдем. Чөнки без ахыр заман алды балалары. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 1400 ел элек, моннан 1400 ел элек, 14 гасыр элек әйтеп калдырган хадисләре бар. Хадис ул җәмәгать, хадис дигәч, без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән, әйтеп калдырган сүзләре дип аны аңларга тиешлебез. Сезгә бүген инде безнең хәзергесе вакытта бик күп очрый торган галәмәт турында сөйләмәкче булам һәм моның турында пәйгамбәребезгә инде Аллаһ Тәгалә әйткән, белгерткән. Чөнки бу хәдис ахырзаман галәмәтләре хакында һәм алдан белгертү. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәренә алдан белгерткән. Моны предсказание дип әйтергә була. Пәйгамбәребез аны саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзе белмәс иде. Аллаһ Тәгалә аңа, Әй пәйгамбәрем, бу хәбәрләрне белгерт дип әйтеп, безгә җиткерергә кушкан. Менә җәмәгать, мәчеткә киләбез. Мәчет каршында безнең бик күп машиналар тезелеп тора торган була. Шушыларны, шушы машиналарны күргәч, менә кичә җомга көн иде, машиналар күп. Шушы хәдис искә төште һәм шушы хәдисне сезгә, сезнең игътибарыгызга э, тәкъдим итмәкче булдым. Бу хәдисне имам Әхмәд һәм имам э, Ибн Хиббән дигән олы зур хәдисчеләр тапшыра. Кемнән? Габдулла ибн Амр дигән сәхабәдән. Ул әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте ди. Сәякуну фи ахири һадихил уммати риҗалун. Бу өммәтнең ди ахырында Менә без Мухаммед өммәте, саллаллаһу алейхи вәсәләм, аның ахырында ди шушындый кешеләр барлыкка килер. Шушындый ирләр булыр ди. Яркабуна аля суруҗин. Алар ди шушындый иярләргә ди утырырлар. Ияр. Ияр дип инде без Бөтенебез дә ияр дигән әйберне беләбездер. Ул ат өстенә куя торган, утыра торган әйбер. Седло була инде. Шушы иярләр өстенә утырырлар ди. Ул иярләр ди, аларның ди, кәәшбәхир рихаль. Ул аларның иярләре утырып йөри торган утыргычларга ошаган булыр ди. Утыргычларга охшаган булыр, ди пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушы иярләре ат өстенә куя торган шушы ияр була. Шушы ияр иярләре ди, утыра торганнары, аларның ди утыра торган утыргычларга ошаган булыр ди. Кәшбәхир рихаль. Янзилуна аля әбуабил мәсәҗид. Бу хәдисне укыган саен гаҗәпләнә барасың, җәмәгать. Ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм 1400 ел элек бүгенге көнне күз алдына китергән. Менә хәзер бүгенге көнне күз алдына китереп, күз алдына китерә. Алар ди мәчет капкасы янына ди килеп туктарлар ди. Менә мин үзем дә шунда килеп туктыйм, машина белән, һәм башкалар да килеп туктыйлар. Ләкин бу җәмәгать, бу беренче ахыр заманның галәмәте, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ахырзаман алдыннан барлыкка килә торган машиналар турында әйтеп калдырган безгә. Транспортлар турында. Кәәшбахир рихаль, утыргычларга ошаган булыр дип. Икенче хадис бар, икенче версиясе бар хадиснең, яркәбуна аләл мәясир. Алар ди, мәясир дигән әйберләргә утырырлар дигән пәйгамбәребез. Анардан сораганнар, нәрсә ул мәясир дип сорагач, зур утыргычлар дип әйткән. Зур утыргычлар. Әллә нинди тау хәтле шушындый зур машиналар да килеп туктый кайвакытта, шундый джиплар мәсәлән. Теләсә нинди машина шушы хәдис астына керә. Яркабуна аля суруҗин кәшбәхир рихаль янзилуна аля абвабил мәсаҗид. Килеп туктыйлар ди, алар мәчет ишеге төбенә хәтле. Һәм моны без күрәбез гаетләрдә, җомгаларда, Һәм хәтта кайбер вакытта туйлар була, никахлар була, шушы никахлар вакытында, никахлардан соң яшьләребез керә мәчеткә. Ләкин күп очракта намаз укырга түгел, ә бәлки нәрсәгә? Фотога төшәргә керәләр. Һәм кайвакытта садака салып чыгалар, кайвакытта сөйләшеп утыралар. Намаз вакыты җиткәч, ләкин чыгып китәләр тиз генә. Намаз укымыйлар. Бу җәмәгать мәчеткә максат белән намаз укыр өчен салынган бит инде мәчетләр. Мәчетләргә намаз укыр өчен кермәсләр. Ягъни башка максатлар белән керерләр. Һәм шушында тагын бер куркыныч әйбер шушы хәдистә. Без моны ирләр һәм шушыны караучы, шушы видеоны караучы, шушы туры эфирны караучы хатын-кызлар шушыны ишеткәннән соң, әлбәттә, тәүбәгә килергә тиеш булалар. Шушы мәчеткә керә торган ирләр ди, шушы утыргычларыннан төшеп, ягъни машиналарыннан төшеп, Пәйгамбәребез әлбәттә инде машиналар дип әйтә алмаган, чөнки ул ул вакытта халык аңлый торган иттереп сөйләгән, хәзергесе вакытта да ул аңлашыла. Мәчеткә керерләр аларның ди, нисәухум касиятун гарият ди. Менә иң гаҗәбе һәм иң куркынычы, шушы мәчеткә керә торган ирләрнең хатыннары ди, нисәухум. Бу хәдистә әйтмәгән аларның хатыннары, ягъни их жены димәгән, ә бәлки аларның хатыннары дигән. Ягъни монда хатыннары тормыш итә торган тормыш иптәшләре дә керә, кыз балалары да керә, апалары, сеңелләре дә керә шушында. Аларның хатыннары Киенгән булырлар, ди, һәм шул ук вакытта ялангач булырлар, ди. Ярым ялангач булырлар, ди. Менә кайвакытта чыннан да кайбер ирләр керәләр. Хәзрәт, мәчеткә садака салып чыгыйм әле, сезнең кая икән монда дип керәләр. Мин алар күрсәтәм. Һәм күз төшә машинага инде, әлбәттә, һәм аның инде хатынымы, кызымы утырып тора, анда, әлбәттә, яулык дигән әйбер юк. Яулык та юк. Һәм ул ярым ялангач, ягъни майкадан утыра, мәсәлән. Әгәр дә ул машинадан төшсә, аның өстендә кысып тора торган киемнәр була, яки үтә күренмәле була, яки кыска әйберләр була. Ягъни үзегез беләсез, менә хәзер яз җитә, яз җитү, җитеп карлар эри башлау белән, җәмәгать, безнең хатын-кызларыбызның киемнәре кар белән бергә эри дип әйтергә була. Кар белән бергә эри. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу әйберне, бу нәрсәне өммәтен кисәтер өчен әйтеп калдырган. Нисаухум касиятун гарият. Аларның хатыннары ди, ялангач булырлар, ярым ялангач булырлар ди. Үзләре киенгән булырлар, шул ук вакытта ялангач булырлар ди. Одетые, но нагие ди. Менә бу җәмәгать без гел күреп тора торган әйбер. Һәм бу мәчеткә керә торган ирләр, хәтта намаз укучы ирләребезнең мөэмин мөселманнар, ләкин алар атнага бер генә килә җомгага, мәсәлән, алар инде уйлыйлар, җомга көнгә, җомга көн килгәч, биш вакыт намаз укымасаң да ярый, дип әйтеп, гадәткә кергән кайберәүләрнең җомгага гына килергә яки елына бер тапкыр, ике тапкыр гаеткә генә килергә. Һәм аларның инде җәмәгать, алар ни сәбәпледер дисәң инде, сәбәпләре билгеле, ул җәмәгать Гыйлемсезлек, наданлык хөкем сөргәнгә күрә. Ирләр, әтиләр, ирләр, ир затларыбыз хатыннарын кайгыртмыйлар, җәмәгать. Хатыннарын, кызларын кайгыртмыйлар. Кая чыгып китә, кая йөри, кем белән йөри, нәрсә эшләп йөри, анарга барыбер, җәмәгать. Кайтсын гына, һич югы. Төн уртасында кайтамы ул, төнлә кайтамы, анарга барыбер. Йөрсеннәр, ди, яшь вакытларында, ди. Һәм җәмәгать бу ирләр турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ата-анасын рәнҗетүче кеше белән Аллаһ Тәгалә сөйләшмәс, ди, кыямәт көнендә. Аннары соң аракы эчүче кеше белән сөйләшмәс, ди. Мудминул хамр дип атала, аракы эчә кеше. Гел аракы эчә. Шушы кеше белән сөйләшмәс һәм дәюс белән сөйләшмәс, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Кем ул дәюс дип сорагач, Сәхабәләр сораганнар, Дәюс кем ул дип. Дәюс ул, ди, шул кеше, үзенең, ди, хатынына һәм кызына, үзенең гаилә әгъзаларына нәрсә белән шөгыльләнгәннәре белән кызыксынмавы һәм аларны тәрбияләмичә, Гафиллек белән, битарафлык белән аларга игътибар итмәүче, ди. Әлләзи юкыррул хубса фи әһли, үзенең гаиләсендәге, ди, бозыклыкка игътибар итми торган. Хатыны нәрсә белән чыгып, нинди кием белән чыгып китә, яулыксыз чыгып китәме, изүе ачыкмы аның, аның корсагы, кендеге ачыкмы, аяклары ачыкмы, бая әйтелгән киемнәрен кигәнме? Менә шушыларга, аларга барыбер. Бу дәюс дип атала, җәмәгать. Мәчеткә керерләр ди шушы кешеләр. Һәм менә шушы кешеләрнең хатыннары киенгән һәм чишенгән булырлар ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Илганухунна фа иннахунна мәлгунат." Аларны ләгънәт кылыгыз ди. Проклинайте их Проклинайте их, ләгънәт кылыгыз, ягъни каргагыз аларны. Фә иннәһуннә мәлгунәт, дөреслектә алар мәлгуннәр, ди. Мәлгуннәр кем алар? Ибо они проклятые. Аллаһ Тәгалә аларны ләгънәт кылган. Аны, җәмәгать, мин дә ләгънәт кылмыйм. Аны пәйгамбәребез дә ләгънәт кыл, э, кылмаган. Аллаһ Тәгалә ләгънәт кыла шушындыйларны. Шушындый ирләрне дә шушылай карамаганнар өчен. Һәм аларны, аларның хатыннары да, кызлары да, әгәр дә алар шушыны белә торып, шушылай йөрсәләр. Ләкин инде пәйгамбәребез монда әйткән, ләгънәт кылыгыз дип, очратыгыз да аларны, сезгә Аллаһының ләгънәте булсын дип әйтегез димәгән. Без аларны гомуми рәвештә, менә шушындыйларны ләгънәт кылабыз, ләгънәт кылабыз, чөнки Аллаһ Тәгалә үзе ләгънәт кыла аларны. Ләкин без аларның үзләренә үзләренә әйтмибез, сезгә Аллаһның ләгънәте булсын дип. Чөнки ләгънәт кылырга ярамый. Ләкин аларны белергә кирәк, алар мәлгуннәр. Фә иннәһуннә мәлгунәт ди. Бу җәмәгать бик зур хәдис. Без монда ахыр заман галәмәтенең галәмәтләреннән булган ике галәмәтне күрдек. Беренчесе аларның транспорт, транспорт булды. Мәчет ишеге төбенә хәтле килеп туктарлар, ди, янзилуна аля әбвабил мәсаҗид, вә нисаухум касиятун гарият. Аларның хатыннары киенгән булыр һәм шул ук вакытта чишенгән булыр, ди. Кемнәр алар, җәмәгать? Безнең кызларыбыз бит, безнең хатыннарыбыз бит, безнең апаларыбыз, сеңелләребез. Без тирләп-пешеп, алар өчен кайгыртып, Шушындый ләгънәт астына кермәсеннәр өчен бөтен көчебезне куярга тиешлебез. Һәм бу хәдиснең ахырында әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, «Ләү кана вараакум умматун минәл умам», әгәр дә сездән соң тагы бер өммәт булса, ди, ягъни без Мөхәммәд өммәте ахыргысы бит инде. Пәйгамбәребез ахырзаман пәйгамбәре һәм анардан соң пәйгамбәр булмаячак һәм аның өммәте дә без һәм бездән соң бүтән бернинди өммәт булмый. Әгәр сездән соң өммәт булса берәр халык, община, шушы хатыннарыгыз, ди, сезнең, ди, шушындый бозылган хатыннарыгыз, аларга хезмәт итәр иде, ди. Ләхадәмәт, ләхадәмәт һум, ләхадәмәт һум нисәукум, сезнең хатыннарыгыз, ди, аларга, ди, хезмәт итәр иде, ди. Ягъни шундый түбән дәрәҗәдә булырлар. Ягъни кадерләре булмас аларның. Шуңа күрә минем бүген шушы вәгаземдә ахыр заманның ике галәмәтен сезгә әйттем. Ахыр заман галәмәтләреннән булган ике галәмәт, беренчесе транспорт булды. Ничек иттереп пәйгамбәребез шушыны сыйфатлап, шушыны күз алдына китерерлек иттереп әйтеп биргән һәм аларның хатыннары турында, ягъни чишенгән ялангач, ярым ялангач хатыннар турында хәдисне ишеттек. Хәзер без бу хәдистән нинди нәтиҗә чыгарырга тиешлебез? Без моны, әһә, менә шушындый әйберләр була икән, карале, пәйгамбәребез ничек әйтеп калдырган, менә бөтенесе туры килә, дип әйтеп, исебез китеп утырырга гына түгел, җәмәгать, ә гыйбрәт алырга да, аннары соң шушы әйберләр булмасын өчен, шушы куркыныч нәрсәләр булмасын өчен, бөтен көчебезне куярга, ислам динен куәтләр өчен, үзебезнең хатыннарыбызны һәм балаларыбызны шушы юлда тәрбияләп, алар ахырзаман алдындагы Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте астына керә торган бәндәләрдән булмасын өчен дип бөтен көчебезне куярга тиешлебез, җәмәгать. Менә бу хәдисне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм безгә, үзенең өммәтенә нәсыйхәт буларак әйтеп калдырды. Алдагы эфирларыбызда, җәмәгать, ахырзаман галәмәтләре турында хәбәр итәрбез, шушылай иттереп сөйләшүләребезне, хәдисләрне дәвам итәрбез, иншааллаһ. Аллаһ субханаһу ва тәгалә хәерле гыйлемнәр бирсә иде һәрбарчаларыбызга да. Үзегезнең фикерләрегезне языгыз, сорауларыгызны бирегез. Комментарийларыгызны языгыз һәм алдагы эфирларыбызда, иншалла, шушылай шушы теманы дәвам итеп туры эфирларны ясарбыз, иншалла. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.